Ассаламу алейкум ва. Минем сәламне талаша талаша бүлештегез, бөтенегезгә уртак. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Без бүген язучыларның клубында яңа бер башлап җибәрәбез. Ул «Гомер чалымнары» дигән әдәби очрашулар циклы. Бу проект, һәр проект дип сөйләшәбез бит инде. Бу проект кысаларында без әдәбиятта үзенең урынын яулаган әдипләр белән, әдәбиятка яңа сулыш алып килгән яшь иҗатчылар белән очрашу уздырырбыз. Һәм очрашу вакытында монда һәркем үзен кызыксындырган сорауны бирергә, очрашу героена үзенең мөнәсәбәте белән аның турында кыска гына фикерен җиткерергә мөмкин. Монда микрофон булачак, микрофон сезгә ул микрофон бирергә теләгән кешегә әйтербез. Бүген беренче очрашуның герое Ркаил Зәйдулла. Монда инде Ркаил Зәйдулланы сезгә тәкъдим итеп, шәрехләп тәкъдим итеп тору кирәк түгел дип уйлыйм, чөнки ул барыгызга да таныш, барыбыз да аны бик яхшы беләбез. Соңгы вакытларда Ркаил Зәйдулла безнең депутат буларак та, Татарстан язучылары берлегенең рәисе буларак та матбугатта бик күп әңгәмәләр бирде, аның белән бик күп очрашулар булды. Ләкин ничек кенә булса да, Ркаил Зәйдулла безнең иң беренче чиратта ул шагыйрь, әдип. Һәм менә мин сәхнә түренә шагыйрь, әдип Ркаил Зәйдулланы чакырам. Һәм Торып сөйләмим дә инде, басып сөйләп. Хәерле кич. Белмәгән, белмәгән утырырга. Илсөя әйтте инде, әдәбиятта үз урынын тапкан әдипләрне чакырып, менә шундый шушы кулланырга мәҗбүрмен проект дигән сүзне, шушы проект кысаларында дәвам итәргә шушы әлеге кичәләрне. Ләкин мин үземне алай теге ниндидер урын яулаган кеше дип санамыйм. Әлбәттә, теге кызыл алгач мактанып китә торган гадәтләр була инде ул. Бигрәк яшь чагында, максимализм булган чагында, менә мин шундый шагыйрь дип. Өлкәнәя, өлкәнәя ул кырылып бетә. Андый теге мактанулар, горурланулар әдәбиятын күбрәк белгән саен, шул ук татар әдәбиятының тарихын җентекләп өйрәнсәң, әлбәттә, күңелдә канәгатьсезлек. Чөнки күп нәрсәләр эшләнмәгән, күп ниятләр тормышка ашмаган. Бу инде ул табигыйдыр. Бер кеше дә хәтта гомерен йомгаклап килгәндә дә ниндидер менә мин үзем теләгән эшлим дип әйтә алмыйдыр. Шуңа күрә аның исеме дә бу шушы кичәләрнең гомер чалымнары. Чөнки кеше күпме яшәсә дә, ул барыбер һәм тоелса да бик тиз үткән кебек, барыбер ул хәтта менә Тукайыбызның да 27 яше тула, аның гомер юлын карасаң да, шулай ук ниндидер бер хәтта кефер уй да килә, ул үзенең эшен, үзенең миссиясен башкарып китмәде микән? Аллаһы Тәгалә аны дөрес алмады микән дигән фикерләр дә уянып куя. Әлбәттә, ул тагын да эшләгән булыр иде. Гомумән, күп кеше күпме озак яшәсә, ул үзенең, менә кабатлап әйтәм инде, үзенең барыбер үтәп бетерә алмыйдыр. Чөнки бигрәк тә бу иҗат кешесенә кагыла. Чөнки олыгая, олыгая тәҗрибә дә арта бит инде. Бу әсәрне дә язарсың кебек тоела башлый. Ләкин кызганыч, табигать инде ул кешегә санап биргән һәм тагын бер нәрсә бар, дәрт бар диләр бит. Әйе, тәҗрибә була, ләкин аны гамәлгә ашырырга, әдәби әсәрләргә әйләндерергә инде дәртеңдә. Шулай да менә ул гомер чалымнары дигәндә, әлбәттә, кеше үзенең иҗатында да, минемчә, бу тормышта бөтен кичергәннәрен, бөтен югалтуларын, тапларын барыбер әсәрләренә күчереп, әсәрендә гәүдәләндереп бетә алмыйдыр. Мин шуңа күрә менә бу исем бик мәгънәле дип. Әлбәттә, теге Муса Җәлилнең шигыре бар бит, гомерем минем яңгырар җыр иде, үлемем дә яңгырар җыр булып. Монда мондый сүз әйтер өчен, әлбәттә, шулай ук график кирәк. Төрмәгә концлагерьлар, төрмәгә утырырга кирәктер мондый йөрәкне телеп ала торган сүзләрне әйтер өчен. Арасында утырырга кирәктер. Шул Муса Җәлил, шул Хәзрәт Иваннар кебек. Ләкин язмышны сайлап алмыйлар, ничек бирелгән, шул юлны үтәсең, ничек синең тәкъдиреңә язган. Шуңа күрә теге безнең кебек башка җайлы гына тормыш иткән һәм шул күп булса да шушы юлдан кешене минем, мәсәлән, шушы гомер гомер чалымнарын әдәби әсәргә күчерү, дусларың белән очрашканда тәфсилләп, бәлки сөйләргә омтылу, ул шулай ук табигый нәрсә, минемчә. Сез рөхсәт итсәгез, мин шигырь башлаган идем үземнең иҗат юлымны. Һәм, әлбәттә, ниндидер көйләр, уңышлар яшь шагыйрь булып йөргән вакытларым әле сездә бардыр. Хәзер инде чалардым, ләкин минемчә, барыбер поэзия ул, әлбәттә, яшьлекнең, яшьлек дигән гүзәл чорның синонимы. Яшьлектә мәхәббәт чаткылары да көләчрәк чәчри. Аннан соң инде кеше бозыла бара, холкы да шулай ук лета прозе тянет дигән бит Пушкин да. Шуңа күрә инде аннан соң бүтән жанрларга күчү дә шулай ул табигыйдер. Проза, мәсәлән, драматургия, публицистика, алар өчен тормыш тәҗрибәсе мәҗбүри. Әгәр дә син инде синең тормыш тәҗрибәң булмаса, кешеләр белән аралашу тәҗрибәсе, кешеләр белән аралашу шатлыгы, аралашу сагышы булмаса, әлбәттә, ул бик нык күренә. Ә шигърият өчен, шигырь өчен, минемчә, иң беренче нәүбәттә, әлбәттә, күңел биографиясе кирәк. Күңел биографиясе дигәндә, ул инде аның күбесе, минемчә, Аллаһы Тәгаләдән бирелә тумыштан ук. Ләкин шул күңел биографиясен күңелнең байлыгы дип әйтәм. Күңел байлыгы, күңел. Кешеләрне ярату хисе, ул шулай әлбәттә иң беренче нәүбәттә туа, ләкин тормыш белән ул барыбер ниндидер бер үсешкә ирешә һәм шулай ук иҗатта чагыладыр дип. Әгәр сез рөхсәт итсәгез, мин шигырьләр укыр идем хәзер. Сез туйганчы, аннан соң тагын әңгәмә формасына күчәрбезме, сорауларга җаваплар бирербезме? Турында әдәбиятка килү мәсьәләләре, килү тарихы, алар турында инде теге күп төрле әңгәмәләрдә мин шулай еш сөйлим, шуңа күрә кабатлана. Томан, рәшә, гүя күрәгә. Бер Тукайдагы сыман тишек үпкә белән генә. Ком шикелле әрсез иреннәрдән нинди сүзләр шытар үлгәндә. Чын шигырь ул Җәлилдә кебек баш бәясе белән түләнә. Учлап-учлап шеләшә һәрбер юлда купшы көлләмә. Чын шигырь туфандагы сыман сәлүләр белән түләнә. Хан йортының капкасына шакып кемнәр үлемсезлек теләнә. Чын шигырь мәдәристәгечә су белән түләнә. Ялгыш кына соңгы сулыш диеп кәгазьдәге эзне эзгәндә чын шигырьгә әверелә шагыйрь онытылу дигән үзәндә. Күптән түгел генә мелодия яңа керде бит инде. Менә шуңардан бер шигырь. Менә тагын бер ел узды. Әлбәттә, кемнең эте койрык кысты, кем бүресе улады. Вак әләмнәр куеп чыккан безнең тирәли кемдер. Керсе. Бу шундый уен бугайла гадәткә кереп киткән. Ләкин аучы абайламый, без бүре түгел. Кар төшә, ап-ак көрәк, канат очлары юеш, эремәс инде йөрәк, йомылыр бозлы килеш. Күренде шул чак Аудым да чанасына кап-караңгы кырлар аша кудым җил чарасыздан. Кыңгыраулар чыңы белән чыр китереп дөньяны җилдерсен белән. Бәлки кемдер уянар. Яңа ел бит. Кем бар? Телен өзеп алганнар. Челтерәмәде шөлдер. Төштән соң мин менә юбилей уңаеннан чыгасы китапка инде куйдым. Төштән соң бер кеше бит инде яшәргә тота, хәтта чәй дә бар егетләр арасында. Ләкин аның белән табигатьне алдап булмый, минемчә. Без 60-ка җиткәндә инде син өйләрдә төш вакыт турында сүз дә бармый, әлбәттә, теш авыш була, хәтта эңгер офыкта, хәтта эңгер офыкта сизелә. Вакыты тәрәзәдән башны узып күз ташладым үзәннәргә. Йәнкләр, йәнкләр яфрак сәрән, кыргыйгеләр ярга ятып тезгәләнә. Елга тып-тын, кичке кояш чумып чыккан, суда су, бурлак төсле кайбер төше исми, хисләремне үземә йоткан дөньяның төштән соңгы әверелеше. Әллә ниләр эшләнмичә калды, ята сукмакларда үкенечләр. Мин киткәндә әрәмәләр арасыннан ярепләр китәр төсле сары төсләр. Мин юрамыйм алга таба инде бер шундый көлке, шундый көлке күрәзәче. Мин тик күрәм, офыкларда шәфәкъ дөрли. Һәм төшемдә соңгы ярым үлә җилче. Нигә эндәшмисең? Сизәсеңме? Бер сүз язганын тып-тын. Аласың. Әнә. Әнә. Нидер шартлый галәм бушлыгында. Шәраб эчеп сәрхуш булган шагыйрь, тәмә итеп башын игән түбән, сөю хакында сүз әйтер өчен вакыт җиткән. Шушы сүзләр әрнеп яза Тәңре кеше тәкъдирләрен. Буш далада бер калкулык калыр, күмеп китәр аны ачы әрем. Ах, син, күңел үзгә. Тезләнәсе килә сары яфрак. Үз эше бар, күңел төшә, бәлки, яфракларга. Ах, син көз, төсләр үзгә, кып-кызыл миләш тәләшләре. Мин тәңге булып басып торам, һәм озатам көзгә. Ах, син көз, син тик сүзләр. Син бары тик фасыл, ул үтәчәк. Кызыл кызыл керфекләр тибрәнә дә, үзең кызарга бер чәчәк. Кара болыт йөзә иртәдән үк, үтәр әле, ачылыр күк йөзе. Дә Үзе белгән якка алып китә бездән юш көзне. Әле менә яңгыр сибәләде. Ачылмады инде, ачылмады. Баш өстендә кара болыт, керфегендә якты тамчылары. Яз килгәндә әти иде. Күңел димме соң, йөрәкме? Безне дөнья дәшми кайгырга, шатланырга өйрәтте. Тик яз быел башкача килде. Да гүя гел яхшыга йөри кошлар, канатлары нурга уралсын. Йөрәк минем әллә нишли әле, аксап ала кайчак. Хәтергә миннән еш йөргән бер яр килә. Их, хәтерне бер җилләтергә. Ләкин җилләр шундый шыксыз быел. Яз кояшы шундый караңгы, һич чыгарга да. Бу пандемия башлангач язылган шигырь. Ындыр артындагы инеш көмеш сызык кебек кенә кичәгедәй шул килеш су да шул ук кире беткән. Чак бер көймәгә яшен үрелеп кул изәде иртә белән. Үтте таңга төренеп. Гүләп, әпләп үксе тын гына яшәп беректе. Кояш чагылды чыгында елмаю сыман ирекле. Кич белән китәрмен моннан, көймә туктарырмын. Инеш томаны ябынган кеш кебек атылармын. Ышаныч томалаган кара сиздерми һәм бик сак кына кояш үтеп керә барыбер туган җирнең туфрагына. Элекке бабайлар сыман җиргә куеп колагыңны иңме җылы иснәп бөҗәкләрнең елаган. Анда гел кысыр хәсрәт, шулмы күңелне селкетә, әлсән энә карагы кигәвеннәр очып үтә. Таралыр ут чыгар һәм челтерәп ләйсән явыз сөенеч булып, фәкать ышанырга кирәк. Гел ачылыр, су яктырыр, гел яңача балкыр төсләр, яфрак астына күченер мең күзле булыр. Ләкин бүген хәлләр хәтәр, бер терәге дә калды бары үз йөрәгенә. Хат язган ул төн. Син миңа беркем түгел. Көлсәң көл, еласаң ела. Һич югы егыл да өл. Йолкып атыйм йөрәктән дип, кулым түшемә тигәч, сизендем, йөрәгем күптән эзләргә. Әкрен генә иңләгәндә каен арасын буш күңелем белән тоям аның сары карашын. Җиргә барам, иренсәк шул, биләнче. Урап кайтыр микән инде кара күзләр килгәнче. Бер йолдыз дерелди тышта, чүе ишетелә. Нишлисең? 60 кемдер буласы килә. Коңгырт күзе гел исендә кояшлан чәч, тонык томанга төренә сазак күренгәч. Көндәлек сәлам күндерәм, җылы сүз көтебрәк. Кара такта, салкын тавыш, сиңа миннән ни кирәк? Чайкалып куйды шигыремнең әсире. Көзнең адашкан яшенен куеныма яшердем. Кан коелган сукмаклардан эзләгән без аз гына тереләбез. Юкса берни дә кирәкми. Ул үзенә, мин үзем, кысыр өмет кенә күздә. Шул хасияте бар көзнең. Баш очында зәбәрҗәт күк йөзе, китеп бара йөзеп көлә-көлә. Түгәрәк күл әйтерсең лә көзге керләнеп томан кипкән. Көз ямансулап тора, мин ишкәкче бүген. Теге ярга, тау ягына каегымны борам һәм уралам ак томаннарга. Көзге иртә. Авыл читендә, кечкенә өйдә, югары очта ут юк, шыңлырак. Түбәләр буйлап, калай түбәләр, нәрсәдер үтте, үтте шыбырдап. Ниндидер тавыш, тонык гөрелте, һәм кемдер, һәм кемдер шәмгә кермәкче. Ышанып куйды кара үрмәкүч, аннары тагын төнгә төренде. Кайдадыр ялгыз каз каңгылдады, тавышы калын, куе, селкенде. Бер болыт тәрәзгә кунды, ирене дымлы, күзе иртәнге. Хәзер бераз сыйрак шигырьләр. Әбиләрдән сабыйларга кадәр бар да җырлый. Сәнә шөгерем, җырның ертыгы юк. Эсе, җырлыйбыз соң бүген кем җырын? И биибез аннан, и көйләр ишетелә якында, кеше кубызына би төшеп кала бугай акыл да. Чибәрлек ярышлары тагын, нәни кызыйлар мис-мис әмрәт биреп тора, королева булсын һәм бик тиз. Воскрес дип котлап күршеләрне, күкәй буяп, шәмнәр кабызып, ифтарларда авыз ачабыз без, юкса күптән ачык авызлы. Күңел йомыклары. Кем яңа ни? Бар дөнья зур ачык авыз, тик тел генә анда күренми. Бер каракны ябып куйганнар, вәт. Полковник да, генерал 30 миллион ришвәт алган. Бик канәгать калды. Иген күрсәтте, ит күрдер, бәрәһе дә футбол кыры шай, унитаз алтын. Күргәннәргә йөрәк янә гыймады. И нәфрәтләнде халык унитазга. И җыенда аннан шәп үткән. Вак иләктән үткәрделәр аны, хаклык тапты. Миңа утырырга килешми дә инде, әлбәттә. Сайлау китте тагын. Алды алдын. Кемдер бирде бирәчәген. Ачыклады күрәчәген. Сайлау булды, сайлау булды, майлау булды сытып канат. Сайлау участокларына и китте халык юргалап. Гүя сабый сайлыйлар, күрше сайлыйлар, сайлыйбыз да дип касы безне дә санга саныйлар. Ә заман кемнең заманы? Күрербез Ходай язганны. Әнә тагын чакырганнар безгә дип Олег Газман. Шигырьдән арта кач. Инде сорауларыгыз булса, бераз мактап фикер әйтсәк, Аңлашыла тиздән. Микрофон куйгыз. Юк, юк, Ходай әйтсен. Артта ишетелми, артта. Язылырга тиеш. Мин аңлавымча, бөтенесе диярлек соңгы вакытта язылган. Соңгы елларда. Менә бу кара үрмәкүчләр, кара көзләр, ришвәтчелекләр, болар инде телләрдә була алмый торгандыр. Шулай. Менә сез беренче шәктән чагыштырып караганда нинди үзгәрешләр сизәсез үзегезнең иҗатыгызда? Без сизәбез аны. Беренче шигырьдә укырга әллә аларны онытып торырга кирәкме? Һәм бу үсешне сез үзегез ничек тоясыз? Без без тоеп торабыз, бик зур үсеш бар икән иҗатта. Менә шуны ачыклап әйтсәк. Үсеш юкмы, мин әйтә алмыйм, әлбәттә. Әйттем, яңадан кабатларга мәҗбүр. Яшь чагында ул, әлбәттә, шигърият барыбер минемчә ничектер табигыйрак, бигрәк тә мәхәббәт шартлары чәчрәп тора һәм күңелдә киләчәктә нәрсә булыр дигән ялган ышаныч та бар. Шуңа күрә минем чагыштырганда, мәсәлән, беренче шигырьләрем бит инде, сез беләсез, Татарстаннан читтә, Татарстаннан читтә туып үстем. Гәрчә без шактый якын, азан чагыштырганда безнең 180 чакрымдыр минем авылга. Ләкин чит республика булгач, безне ничектер бөтен предметларны рус телендә укыттылар. Татар теле әдәбияты, әлбәттә, инде бу кадәр эшчәнлек белән укытмый иде. Дөресен әйтергә кирәк, безнең Хөҗҗәт дигән иде, урыны җомакта булса, ул инде читтән торып тәмамлаган, әдәбиятны белүе гадәти авыл укытучыларына җитте. Тумышымнан бөтен ана сөте белән татар әдәбиятына, татар әдәбиятының татар белән шул ук Ләйс Гәрнәй кебек, аның абыйсы да бит инде әдәбиятчы, үзе үзенчә шагыйрь иде Фәиз Гәрнәй. Ләбиб Лерон, Актаныш, саф татар районында туып үскән. Мин ул юлым мәсәлән, әлбәттә, нигрәк шулыклырак һәм сәләтлерәк. Дөресен әйткәндә, мәктәптән кызыксына башладым, татар әдәбиятын укыдым. Мин дә миңа бик хәерхак булды. Миңа инде 10 яшьләрдә казакларын яздыра башлады. Безнең татар матбугаты хәзерге кебек. Ләкин тираж бик зур. Аның аларның тиражы әле яшен җил, ялкын. Мин, әлбәттә, шигырьнең бернинди законнарын белмичә, әле язу да түгел, шигырь чыгару дип әйтә якта теге кояш сык-сык-сык, бездә сык нәрсә яшә. Мин әле нең дә нәрсә икәнен, кояш сык-сык, көндез дә төн дә сык, беренче шигырьне. Шуннан соң, әлбәттә, Рифат абый, синең сорауга якынрак килеп, мин шулай җәелеп сөйләшергә яратам. Инде аннан соң балачакны искә төшергәч, җәелеп сөйләмичә булмый, чөнки без кичә нәрсә ашаганын торган икән, ләкин балачак, Мостай Кәрим озын озак балачак димәгән бит, ул инде һәрвакыт истә һәм дип уйлыйм, барыбер язарга, әлбәттә, Тукай базарына чыгып алам дип язган. Ләкин барыбер аның да бит исендә калганнары, шигырьләрендәге ул балачак хатирәләре. Балачак хатирәләре һәрвакыт сызата бара һәм иҗатта әлбәттә иң беренче роль уйный. Шуңа күрә сорауга җавап биргәндә турыдан-туры минем әле яктырак тизрәк китәм, менә Казанга китәм, Казанда университетка татар бүлегенә керәм дигән хыяллар кебек. Шуңа күрә аннан соң студент чакларда инде әлбәттә анда теге кызларга күз төшә, мәхәббәт, теге киләш, шушы якты мотивларына шигърияткә сеңдер. Син җаныңа сеңдер, аннан инде син шигырь дә чыгарасың. Соңгы елларда сәяси вазгыять монда, әлбәттә, күпмедер түгел инде. Тулысынча шушы хәят, шушы әлбәттә кәгазьгә чыга. Кем? Ха, Кадыр абый. Минем остазым, минем аңа багышланган. Әллә башта бер сиңа багышланган. Туктале, мин башта. Ничәнче елны кергән син укырга университетка? 79. Менә аңа тикле мин затны белмим. Ркаилне менә шу университетка килгәннән соң мин белдем. Телебездә безнең үз сүзле дигән сүз бар. Үз сүзле. Үз ул теге тискәре мәгънәсендә күбрәк, ләкин мин аны инде уңай мәгънәсендә кулланам. Мин бу сүзне беренче чират Ркаилгә карата кулланыр идем. Менә мин аларга керә башладым. Бар, Ркаил бар, анда тагын кемнәр әле сезнең? Ниләр, барысыннан берсе. Ралиев. Әйе, хәзер утыралар, аякларын шушылай куйганнар да, бу Хатип абый ни әйтер микән? Нәрсә әйтер микән дип. Һәм шуңа күрә арада алар катнаштырып та торалар. Шуңа күрә менә мин фәлән ел эшләдем, ярты гасырдан артык. Сагынам мин аларны. Менә безнең бар аннан үз Ркаил кебек юк бит. Бик күп. Бик юк. Хәзер аннан тыш хәзер инде менә кешегә, димәк, мин әйтер идем, шагыйрь булыр өчен шәхес булырга кирәк. Шәхес булу өчен үз сүзең булу кирәк. Һәм менә Ркаилдә ул сыйфатлар бар. Һәм инде аннан тыш менә моннан фәлән ел элек, 5-6 ел Ркаил белән без Төркстан баласы. Төркестан каласы, зур конгресс, инде анда Казан башкалар җыелган, шушында Ркаилне инде алып килергә миңа куштылар, шушылай дип бардык. Әле мин герой булып йөрим. Мине беләләр дигәндә, ярар дигәндә җыелыш бара. Шуннан хәзер Ркаилгә мин әйтәм, син сөйләмә, шигырь укы. Хәзер шунда без төрекләр, төрек итәргә кирәк. Я хәзер төрек, хәзер шушына укыган инде бөтен ах итте. Бөтен зал ах итте, менә төркиләрне берләштерә торган шушыннан. Һәм мин менә тагын бер мәртәбә Ркаилнең үз булуга инандым. Инде менә Ркаил, шушы уңай белән бер сорау. Менә син хәзер безнең депутат. Депутат шактый, ничек дип әйтергә, мин үзем депутат, авыл советы, район советы депутаты узганым юк. Шушы депутатның береннән берәр шигырьгә әле туры килмәдеме? Менә шушы тел буенча, я булмаса милләт язмышы буенча сүз барганда, бер әйбер әйтмичә дә кайвакыт шушындый теге шигыреңне укып куйсаң, бу тәэсире тагын да көчлерәк булыр иде. Мөмкинлек моңа тикле икән, ничектер теге парламент теленнән аерым очракларда шигъри сүзне яңгыратуны гадәткә кертергә кирәк түгел микән? Рәхмәт. Минем чыгышым шигырь кебек яңгырый. Әлбәттә, теге инде шаяртып, җитди итеп әйткәндә, чыгыш дүрт юллык шигырьләр цитаты яисә үземнән. Аннан соң үзеңнең шигырь ул бит әни генә бик кеше алай кабул итми, чөнки ул мин шигырь, мәсәлән, дүрт юллык шигырь укыйм, укыйм ул табигый санала. Менә Генри Кейн шулай дигән дип җибәрәсең үзеңнең шигыреңне дүрт юллык иттереп. Тиде бит тәэсир итә. Анда әйдем анда шигырь генә түгел, мин анда казахларга туры күрсәткән хаталар да бар. Шәп акыл алып килгәнсең, хан дигән. Хатасы да бар, мин кулны сузып торам. Ләкин казахлар ул юлдан китмәде. Сан дигән шигырь яздым. Шунда Хатип ага башлап, Хатип ага шаккаттым. Гомер буе беләм сыман инде укытучы безнең яраткан. Ләкин шундый җиңел сөякләр мине әллә кайларга барып китте. Менә шул турыда. Төркестан, остазым Хатип Миңнуллага. Кайнар, Төркестан дигән нәрсәне аңлатып китмәкче булам. Төркестан бөтен бер илгә дә әйтәләр. Ләкин Төркестан дигән шәһәр бар. Ул Яза дигән элек исеме Әхмәт шушы шагыйрь, ул бездә аның үзенең тарикат, ул шәех, суфилар. Бездә ике тарикат була бит инде. Һәм ислам динен ныгытуда татар халкы арасында шушы ясәвияләр һәм нәкышбәндия. Шулай Төркестан туфрагында янды күзең һәм нигә үз артыңнан кыстадың, киттек бергә дөя эзеннән. Ясе бар икән диянең дә тезлән диде. Дөя тезләнде. Эссе кояш сары яфрак сыман каплаганда безнең күзләрне искәрмәдең, өрмәләдең искә. Сары яфрак сыман җиңел син. Аваз бирде дия, әйтте гүя. Татар һәрчак өстә күренсен. Юкса юри генә иде аның кылануы, мәзәк ясавы, дөя чигән битлектә калып, җиргә чумган төштә Ясәви. Профессор, әйтче, остазым, кузгалдың да, янды күзең һәм нигә үз артыңнан кыстадың? Анда инде кәрван төзелгән. Мин дә киттем дөя эзеннән. Чыннан да, Хатип абый бер чорда менә бу зәхмәт чирләр башланганчы ул Казахстаннан кайтып керми иде, анда инде аны калыр дип тә өметләнүчеләр булды. Ләкин ул һәрвакыт Казанга кире кайтып җитә. Анда ул бик күп теге әдәбият галимнәре, профессорлар, язучылар белән мине таныштырды. Әнә күптән түгел генә Күлбәк әфәнде Еркабәк бит әле. Әйе, ул шылтыратты, сәлам әйтте, Рәзиф Гаташка да. Ул казахларның бик зур галиме, институт, тюркология институты директоры иде бит инде ул инде Төркестанда. Һәм бөтен казах дөньясына билгеле шәхес. Һәм татар әдәбияты турында һәрвакыт мәкаләләр, китаплар яза торган кеше. Анда шундый казахлар бик күп. Һәм мин ул, әлбәттә, гаҗәп түгел инде, Үзбәкстанда да шуны күргән идем. Татар халкына элеккедән калган инде хөрмәт бар. Һәм татар шәхесләрен Хатыйп абыйны беләләр инде алар, алар ул инде безнең атаклы әдәбият галиме, әдәбият тарихчысы. Мин бит инде аларга билгеле кеше түгел идем, ләкин барыбер теге татар халкының вәкиле буларак алар кабул итә, түргә чакыра. Шулай бит, Хатыйп абый? Мин башта менә яшь чагында, 89 нчы елда микән, Павлов реформасы Ренат абый кайчан булды әле ул теге ни акча ни алмаштырдылар теге номиналларны. 90 нчы бугай. 91. Юк, ул юк, 92-дә совет власте беткән була 91. 90-да ул. 91, 91. 90, 90. Менә шунда мин барган идем Ташкентка. Нәваиның юбилее 91 була, әйе. 91 елда. Әйе, әйе, әйе. Нәваиның юбилее хәл исемә төште. Шуның юбилеена багышлап, болар чакырганнар бөтен төрки халык вәкилләрен инде, Якуттан башлап Чувашка кадәр. Һәм, әлбәттә, теге өлкән туганнарны, рус, украин һәм белоруслар. Нәваиның ун газәлен һәр шагыйрь үзенең теленә тәрҗемә итәргә тиеш иде. Башкорттан ни килгән иде, Рәис Түләков дигән, мәрхүм инде хәзер. Ул гел минем янымда булды инде. Чөнки үзе Баймактан, мин шунда башкортларның нәрсә икәнен аңладым, кем икәнен. Алар үзләре татарны яратмый да сыман, ләкин үзләре бездән аерылмыйлар да. Менә шундый бер парадокс, бигрәк тә читтә. Шунда да менә Камил Яшиннәр бар иде ул, Әсхәт Мохтарлар, Үзбәкстанның теге менә кемне әйтсәң дә үзе бер зур вакыйга, әдәби әдәбият ниләре инде. Гигантлары. Менә шунда мин япь-яшь кенә, миңа ничә яшь, 27. Алар минем ишеткәннәр дә юк, инде сүз дә юк. Теге шул тәрҗемә итү башланганчы зур банкет үткәрделәр бу Түрмәндә, аларның иҗат йортларында ни урнашкан иде. Һәм мине түргә чакырып утырттылар, япь-яшь, ну, егетне, әйтик. Мин шуңа бик шаккаткан. Мин аңладым, әлбәттә, мине түгел, алар татар халкын хөрмәт итеп теге түргә чакыра. Шуңа күрә шушы шушы ышанычны, әлбәттә, ул яшьләрдә инде хәзер бик юк. Ләкин барыбер без үзебезнең марканы ул төрки халыклар арасында чыкканда да алар арасына, үзебезгә чакырганда да, әлбәттә, югары тотарга кирәк. Югары тотар өчен иң төп шарт, әлбәттә, әйбәт язарга кирәк. Мин бераз гына иҗаттан читтәрәк булган сорау бирәсем килә. Син бит инде менә хәзер безнең эшем кешесе дигәндәй, депутат та, рәис тә. Эшем кешесе шактый бүтәнчә яңгырый. Бик, бик күп чыгып та йөрисең, әйме, командировкаларга да бик күп йөрисең. Монда бит инде сәламәтлек тә кирәк. Әле карап торам, 60 яшьтә дә әле гашыйк та булгансың бугай. Өметсез. Әйе, менә сәламәтлек дигәннән шуны сорыйсым килә, спортның нинди төрләре белән шөгыльләнәсең? Балык тоту спортка керми инде син, Марат Закиров, син нәрсә? Спорт. Мин менә Каратайда Кама Тамагында инде йорт салган идем. Сез аңлагыз, бу депутат булганчы һәм Язучылар союзы рәисе булганчы. Шуңа мин шунда ял көннәре, менә һәр ял көнне кайтып булмый, монысында да булмаячак инде, бу ял, бу ялларда да. Шунда мин кар керим менә кыш көне. Ә җәй көне су су коенам, йөзәм. Бүтән ниндидер Мондый спорт чаңгыда чыккалыйм, кышка бер ничә тапкыр. Ну, күренә бит инде спорт белән мәсьәлә. Әйе. Кая көчкә кимей утырттылар. Йөзеп чыгып, йөзеп чыкканда. Җәмәгать, менә мин мактана алмыйм. Ркаил белән күптәннән без таныш дип. Ләкин менә шул юбилей көннәрендә дә һәм бер форсат булды, кызык кына булды. Болай исәнләшеп йөрибез, җыелышларда күрешкәлибез. Бер мәлне Васильев санаториена бергә эләктек. Ул аучылар йортында тора, мин каршыда торам. Аучылар йортына түгел, бу Әхмәт Хәсәнинең, Әхмәт Гәрәй Хәсәнинең дачасы булган. Заманындан да Муса Җәлил дә ял иткән, янәсе. Әйе, Тукай килгән анда, нигә? Менә мин каршыда. Шуннан безнең шул туры килде инде, вазгыять шундый, башка аралашыр кеше юк. Һәр көнне кич Муса белән чыгабыз. Йөрергә чыгабыз. Һәм шуннан соң шул танышып киттек. Бер атна дәвамында һәр көнне кич көндез утырган булабыз, язып, сызып шунда, теге дәваланган булабыз. Шуннан очрашып һәр кичне йөри башладык. Шуннан аның бер сүз әйтте ул. Талгат абый, ди, мин сездә укымадым, ди, сез ул вакытта Алабугада яшәгез, ди. Шуңа күрә сез миңа, ди, әллә нинди дәгъва белдермәгез, ди. Минем, ди, башка укытучыларым бар, ди, Хатип абый бар, ди, башкалар бар, ди. Ләкин, мин әйтәм, мин аңа бер дә дәгъва итмим, син бик акыллы җегет, дим. Сөйләшеп киткәч, аннан соң әдәбият тарихына кереп киттек. Һәм мин шунда аны чыннан да ачтым мин аны үзем өчен. Шигырьләрен укып белә мин, әлбәттә, теге яшьлек шигырьләрен, әби, бабай, малайның бигрәк тә бозау белән саубуллашуы шикелле гениаль әйберләр. Аннан соң шул сөйләшеп киттек, шул хәлле гаҗәп ул белә әдәбият тарихын. Кол Гали, Мухаммедьяр, Кол Шәриф, аларның Кол Шәрифнең күпме газәле бар. Аннан соң кайсы шагыйрьне кем күтәргән, кем үстергән. Һәм шуннан соң мин аларга әйтәм, Ркаил, менә Казан ханлыгы чоры турында безнең чынлап торып диссертация язган кеше юк. Әйдә син ал менә шуңарга, дим. Ул әлбәттә миңа җавап бирде, мыек астыннан гына бер елмаеп куйды да, шуннан соң без ул темага кайтмадык инде. Чыннан да менә шундый сорау туа. Менә татар тарихы белән син бит әйттең инде, татар мәктәбен укымадың син. Ул сезнең күрше авыл чуваш мәктәбе юкмы? Ул милли мәктәп санала иде инде. Анда әйтәм бит, русча укыттылар, ләкин урыс юк иде. Урыс булмагач, укытучы инде татарча аңлата дигән инде дәреслекне. Чувашларга чувашча, шуңа күрә дөресен генә әйткәндә, чын татар әдәби телен дә белмичә һәм урыс телен дә белмичә чыгалар иде мәктәптән. Аннан соң ул Ул сизелә бит миндә дә. Сезнең авылның исеме һәм укыган авыл исеме чувашлардан калган булырга тиеш ул. Алай булмаса да, Мишәрнең иң яраткан ике хәрефе бар иде, Мишәрләр шуннан таныйлар, К хәрефе һәм Ч хәрефе. Сезнең менә авыл исемендә дә ике Ч хәрефе. Укыган урында да шулай ике Ч хәрефе. Мин Ничек соң аның исеме авыл? Аңлатам хәзер. Чичкан, Чичкан. Чичкан икенче ничә әле? Укыган авыл. Чурачык. Чуваш, Чуваш, Чуваши. Чурачык, Чурачык. Чурачык. Әй-әй-әй. Менә мин шул чыннан да теге соңгы вакытта иҗатың белән бер кадәр шөгыльләнеп алып, шулай ни өчен икәнен дә белмим мин аны. Менә шул иҗатыңны яраттым һәм чыннан да син зур шагыйрь. Бигрәк тә миңа ошый менә шул теге Хәсән Туфан башлаган сызыкны дәвам итеп, аның традицияләрен туры калып, шуны дәвам итәсең һәм әлбәттә сиңа иҗади уңышлар. Һәм менә бер нәрсә бар, чыннан да теге кеше иҗат белән генә шөгыльләнгәндә бер төрле. Ләкин аның өстенә дөнья мәшәкатьләре уйлавы ирешә башлагач, мин үзем дә беләм шул, озак еллар ректор булып эшләгән дәвамында, инде башкачарак уйлый башлыйсың. Дөньяны да бәяли башлыйсың башкачарак, башкачарак фикерли башлыйсың. Менә синең иҗатыңа ниндирәк тәэсир ясарга мөмкин, әйтик, депутат булуың, язучылар берлеге булуың. Һәм шуннан да ул иҗатта ниндидер борылыш ясарга тиеш дип уйлыйм. Ләкин шул ук вакытта теге синең иң яхшы шигырьләрең ул мәхәббәт шигырьләре. Шулардан аерылып китмәссең микән дип эреләнеп. Рәхмәт, Рәгатай. Бөтен сүзең белән килешәм, бигрәк тә мине мактаган сүзләрең белән. Ләкин менә теге минем мин дәгъва белдергәч, мин бит синдә укымадым, бүтән укытучылар дигән сүзне хәтерләмим, дөресен әйткәндә, ләкин бер әйберне хәтерлим. Мин югалтканымны сине. Мин әйтәм, син тагы бик озак җитәкчелектә эшләгәнсең, Алабуга институтын җитәкләгәнсең. Сиңа укырга бик вакыт калмагандыр, ләкин син аны өлкәнә-өлкәнә куып тотарсың әле дип. Ә инде теге сорау бирергә. Сорауга җавап биреп бетерим әле. Авыл исеме мәсьәләсендә ул болай булган. Безнең өч гаилә килеп урнашканнар, алар кайсысы менә Чыңлы дигән авыл бар бит, Ринат Тави авылы. Минем ерак бабайлар шуннан күчкән дип әйтәләр инде. Чүтидән, Чүти, Чүти, бездә Цүген. Берсе, хәтерем ялгышмаса, Бишектән. Ләкин алар килгәннәр инде, әлбәттә, Кадым, Нижгар ягына. Элегрәк. Ну, әкрен-әкрен аларны кысрыклаганнар бит инде, беләсез татар тарихын. Болар килеп урнаша, Уйсу җиргә Тигәнәле дип исем куялар. Ну, базарларга чыкмыйча бит инде анда авылда ансын барып сатып алырга, үзең нәрсәдер сатарга кирәк. Әйтеп барлар Тигәнәле дип, беркем дә белми. Яңа гына урнашкан булганнар инде, күрәсең. Шуннан елганың төягендә, Чурачык кырыенда мин аны ачыкладым. Нәкъ шул исемнәр бар. Чичкән исем чуваш бае булган. Чичкан. Хәтта Чичканов фамилияле Киевта художник та бар. Мин ачыкладым, кайдан чуваш икән чыгышы белән. Ул, күрәсең, теге мәҗүси исем чувашларның. Сез дөрес әйттегез, Тәлгать абый. Менә бит доктор, профессор. Һәм директордан киткәч, бик күп укыган кеше. Шуннан болар әйтәләр икән, менә бар бит анда Чичкән ди, Чичкан. Чичкән дип татып безнең яклар әйтми инде, алар нирәк тупасрак телле. Чичкан бар бит. Шуннан Чичкан бар бит дия-дия авылга ябышып калган бу исем. Ансы инде теге шигырь өчен бик үк яңгырашлы түгел, әлбәттә. Ну, барыбер авылдашлар үтенгәч, мин җыр язган идем. Авылым минем Чичкан һәм башкалар. Менә ни, тагын бер сорау бар иде аның. Ни, менә бу вазифалар йөкләнгәч, шигърияткә нинди тәэсире аның, кем белә инде. Дөресен генә әйткәндә, менә миңа кадәр килгән рәисләр язырга бер дә вакыт калмый дигәч, мин елмаеп куя идем. Чөнки яза торган кеше инде ул, без теге студент чагын искә төшерсәң, бер якта карта уйныйлар, икенче якта бәрәңге кыздыралар, өченче якта кызлар белән сөйләшеп утыралар. Шунда син чемоданыңны алып язып утырасың. Рәдиф Сәгъди әле дә шулай яза иде. Ул монда нидә эшләде? Пропаганда бүлегендә. Керәләр, чыгалар, бу роман яза. Әлбәттә, роман. Ул мондамы соң әле? Менә сине мактадым. Бу, димәк, бу җыелышның, бу кичәнең бер инде кимчелеге дә булмый, Рәдиф Сәгъдине мактагач. Әлбәттә, вакыт ул бит инде урман кисү дә түгел, менә кеше белән очрашасың, кешеләр килә, менә кызганыч, хәзер Фәридә ханым Рәсүлева килми, килмәячәк бит, ни. Кайгы. Юк, Мәхмүди килеп йөрмәде ул, ул бит авылда иде. Заһид Мәхмүди менә югалттык, мин бик якын дустым иде, яшьлек дусларымның берсе. Ул инде нишлисең, менә олыгая, олыгая һәрвакыт менә шушы дуслар, дус ишләре югала бара беренче чиратта. Ләкин бер әйбер бар бит, әле теге менә утырып яздым гына түгел, тел җыю дигән әйбер бар. Монда бит мин бөтенләй бүтән мохитлар, мохит белән, мәсәлән, депутат буларак бүтән мохит белән аралашам һәм шаккатам, әттәс мондый кешеләр дә бар икән. Безнең язучылар тирәсендә андый кешеләр юк. Шуннан соң дим, уйлыйм инде мин үземне юатып, менә депутаттан китәм дә яза башлыйм. Разил Вәлиев кебек. Разил Вәлиев, мин дим, истәлекләр язсам, бит кемне генә күрмәгән, кайларда гына булмадым. Дөньяның бөтен читендә йөрдем бит инде, ул вакытта пандемия юк. Язам менә, депутаттан киткәч язам ди. Ну, депутаттан китте, барыбер җибәреп бетермәделәр, нигә хәзер теге ТНВга барды, анда белмим инде, анда ул әйтә, менә мин язсам ди, бик күп кеше үпкәләргә мөмкин. Ну, мин әйтәм, алай кеше үпкәләгәннән курыксаң, гомумән язып булмый бит инде ул. Мемуарлар яз дип кыстыйм инде мин аны. Шуңа күрә Ну, менә шигырьләре чыккан бит Казан утларында, яңа шигырьләргә ошаган, алар, димәк, кеше тик тормый. Нинди, әле бит мин яңа рәис, депутат буларак та өч ел була икән инде. Аңлап бетермәдем мин. Юк, аңлашыла башлады. Ләкин ул иҗатка, әлбәттә, үзенең йогынтысын ясаячак, яисә язылган килеш һәм бәлки язылмаган килеш тә йогынты булырга мөмкин. Әйе, Батыр. Менә мин җәмгыять каршында бер серне ачыйм әле. Ркаил Зәйдулла, Газинур Морат, Рөстәм Мингалимов, Рөстәм Фәйзуллиннар төннең любой вакытында минем өйгә килеп керәләр иде, өйрәнешеп. Әйе, аны йокларга ятканда хатын аларны сыйларга тиеш, мин дә сыйларга тиеш. О, бәхәс китә инде, аннан китә, бераз гына гаугалы да булырга мөмкин. Шуннан тагын өеннән Мөдәррис Әгъләмов килеп керә, бер иртүк каяндыр кайтып килә, берәр нәрсәң юкмы дип. Бик әйбәт яшәдек без тегендә, Зоргыда. Шуннан соң хатын әйтә, син бит яшьләрне бетерәсең, диде. Менә аның, минем хатынга һәйкәл куярга кирәк. Бетерәсең бит дип, квартира алмаштырдык без. Шуннан килми башладылар. Менә коткарып калдым мин боларны. Ә үзем Ит уенда булып син намаз укыткан идең, шуннан соң син киләсең. Хәзер бер сорау бар. Зариф Бәшири белән Шәкүр Карак мөнәсәбәте. Алар бит инде туган булганнар, име, ялгышмасам, име. Һәм аны име Зариф Бәшири Шәкүр Каракны саткан дип әйтәләр. Дөресме шушы, юкмы? Ул имештер, бик каты гына пирәшләп кунак чакырган, уңышлы караклыгыннан соң име Зариф Бәширине кунакка чакырмаган Шәкүр Карак. Шуңа күрә үпкәләгән Зариф имеш. Шуңа күрә ул аның име кайдалыгын әйткән имеш. Дөресме шул? Шуны син миннән әйбәтрәк беләсең бит. Микрофонга башкаларның белгәнлеген күрсәтү. Зариф Бәшири дигән шагыйрь, язучы, мемуарист шул чорда. Әйе, ул, сез беләсез инде, безгә якын гына Чүти авылында туган, ул минем әбинең абыйсы. Тукай белән дошман булганнар инде алар, сез беләсез. Яшьли түгел, бераз вакыт үткәч, берсе берсе ни эпиграммалар язып, мәсәлән, Бәшири Оренбургка Рәмиевлар янына Чүки журналында эшләргә китә. Тукай яза, беренче елын хәтерләмим. Казан урамнары аша ага суның салкыны тарта Казанның яшьләрен Рәмиевләр алтыны дигән. Аңа Бәшири каршы яза инде, каршы эпиграмма Казан урамнары буйлап ага суның яхшысы, саклый Казанның яшьләрен печән базар шакшысы дип. Аны һәм шактый анда улмы, ул дигән Бәширинең туганы бик рәнҗетә торган шигыре бар. Аны ул тәрҗемәче генә булу да гаепли дип әйтергә инде, янәсе аның оригинал шагыйрь булуын инкар итә. Яисә Тукайның үз вакытында ул аны бастырмаган, шул менә җавап дигән шигыре шулай ук. Аны башта Галимҗан Ибраһимовка дип искәрмә бирәләр иде. Хәзер инде әдәбият белгечләре арасында уртак фикергә килделәр, Зариф Бәширигә багышланган шигырь дип. Теге эр ди нигә кичеккә. Йолдызларга бит, йолдызларга берни дә булмый, Тукайга үзен йолдыз кирәк. Һәм хаклы, һәм ул хаклы да дип уйлыйм. Зариф Бәшири Чүти авылыннан дигән тагын бер бик атаклы шәхес бар. Шәкүр Рәхимов, Шәкүр Карак дип халыкка кергән. Ул алар менә ни туганнан туган балалар Бәшири белән. Бәширинең Әтисе Шәрәфетдин, Шәрәфетдин Таҗи. Шәрәфетдин белән Шәкүр Караның әнисе бер туган, менә ялгышмасам, менә шушы двор белән троюродный арасымы инде, русча әйткәндә. Ә, тагын әнә яр яр Зәйдулла кем була? Шуннан дөрес менә ни өчен үпкәләгән яисә Бәшири теге кунакка чакырмаган өчен генә, әлбәттә, ул гадирәк аңлату инде. Монда ул теге мулла баласы кызылларга ярарга тырышып тадыр дип уйлыйм мин. Шәкүр Карак өстеннән, үзенең туган өстеннән язып бирә ул нигә? Татарстанның өлкә комитетына, большевиклар партиясенең. Ул хат, ул хат бик кызыклы, ул анда башта авыл тарихларын да яза әле, чөнки мин каян килеп чыкканнан. Һәм, әлбәттә, ат карак, ат каракларының тарихын, чөнки Чүти ул безнең Чүтигә дә безнең якларда җир аз булган, шуңа күрә теге парымта, карымта дигән сыман барымта ат урау бик киң таралган була. Чүтидә генә түгел, Тукай дигән авылда да, Урмай, Бишик. Ләкин инде аның иң ние, әлбәттә, Чүти була, үзәге. Ул инде Шәкүр Карак бит инде аны әйтәләр, хәтта теге нәрсә, оргпреступностьның оештырып беренче татар дип. Аның бит Минзәләләрдә, ниләрдә, Уфа губерналарына кадәр үзенең агентлары булган. Мафия дигән сүз белмәгәннәр инде алар. Ул бит инде кайтып, февраль революциясеннән соң Себердән кайта. Аның ни әтисе белән бер туган Мөхәммәтҗан, әй, Мөхәммәтҗан исемле Том бабай дип әйткәннәр. Каторга сөрәләр, аннан соң каторгадан азат ителгәч, Томскида кала һәм миллионер була. Ул кайтып, теге мәчетләр салуга, ниләргә булышып йөри, Том бабай дип әйткәннәр, нидә чүтидә. Монда теге ни белән генә Марат, тукта әле, мин бит кайттык без Чүтигә, синең туганнарга әйттем бит, менә совет власте булмаса, сез безнең бабайларның итеген юган кебек, сез минем итекне юыр идегез, ди. Әйе, әйе. Шаярту бу, шаярту әлбәттә. Менә шундый ни бар факт. Ботага, син үзең бик әйбәт беләсең. Рәхмәт. Ләкин теге кунакка чакыру чакырмау роль уйнагандыр. Ул бит теге шәхесләр арасында бик сылтау гына булган. Сылтау гына, ләкин бик кечкенә. Әйе, кечкенә генә нәрсәләр дә кеше арасын бозарга мөмкин. Менә Зариф Бәшири дигәндә, мин Казахстанга еш йөргән кеше. Зариф Бәширине казах, уйгур зыялылары, андагы галимнәр, шагыйрьләр бик югары бәялиләр. Һәм төрле чыганакларда аны бик әйбәт телгә алалар. Шуңа күрә безнең бу чиратта әйе, менә хәзер аерым шушы әйе, аның эшчәнлеге анда зур эшчәнлек, ул укыта да, ул оештыра да. Һәм шуңа күрә бездә кайвакыт берничә генә кимчелегенә карап, кешене теге менә фәлән әйткән дип юкка чыгару бар. Әйтелгән, Тукаймы, башка да, алар да кеше, шуңа күрә аңа карап кына Бәширине каралтырга ярамый. Мин каратмыйм, мин нәрсә булган шуны. Өстәп шуны гына әйтим тагын, уйгур әдәбиятына багышланган аның калын гына китабы бар иде Сарьянда. Менә ул китап мин китапханәгә тапшырдым. Саклана микән, юк, уйгур әдәбиятына багышланган Зариф Бәширли китабы. Аны чуашлар бик хөрмәтли, чөнки ул Чуаш кызы Әнисә дигән гаҗәеп лирик повесть яза. Һәм Шелеби дигән Полорусов Шелеби, чуашның хәзер классик санала инде, шуның белән бергә иң беренче чуаш поэзиясе антологиясен төзи. Аның хезмәтләре күп, әлбәттә. Гөлзада Сафиуллина сорау бирергә тели. Гөлзада ханым монда гына? Монда ул. Җәмәгать, искиткеч матур тап, ни бу, очрашу. Бу очрашу һичшиксез дәвам итәр дип уйлыйм мин. Чөнки әле монда шагыйрьләр генә түгел, язучылар, монда әле артистлар да бар, башка безнең журналистлар, башка безнең халкыбызның шундый затлары бар бит әле. Аларны менә менә шулай чыгарып мактый мактыйсы килә, күтәрәсе килә. Менә бит бу безнең Әйе, ихтирам аларга күрсәтәсе килә. Менә бит безнең шушындый кешеләребез бар, шундый шәхесләребез бар. Менә бит алар дип күрсәтәсе килә. Менә мин шушы уңайдан име бик сөенәм. калганыма киткән идем, тагын кире кердем. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллаһы Тәгалә сиздерде. Без күптәнге дуслар бит. Ыркай, әйе, Ыркаел турында бер бер бик матур очрашу турында сезгә исегезгә төшереп китим, сөйләп, сөйләп китәсем килә. Чөнки ул чит җирдә булды, Кырымда. Кырымда, Ялта каласында ел саен анда уза литературный шундый бер Чехов укулары. Чехов укулары, әйе, әйе. Анда ел саен урыслар җыелып, теге Россиянең бөтен төбәкләреннән, әллә кайлардан киләләр, бөтен җирдә анда ду китереп шундый шигырьләр укыйлар инде, сөйлиләр, мактаналар инде, урыс шагыйрьләре белән, язучылары белән нитәләр, мактаналар. Менә шундый бер очрашуга моннан бер өч ел элек булса кирәк, ике елмы, өч елмы элек булса кирәк, Ркаил белән Данил, элеккеге Язучылар союзы рәисе, икесе бергә килделәр. Һәм анда башта теге конкурс бара инде, укыйлар, укыйлар, болар да укыдылар, ул Ркаил урысча укыды. Шуннан соң бер вакытны заключительный, теге йомгаклау, не, йомгаклау кичәсе бара. Шуннан соң болар урыслар сөйлиләр, мактаналар, ул киемнәре, костюмнары, ул ыштаннары, теге спортивный ыштаннар кигәннәр монда, лампаслар ниләр белән, кайсының ноские нителеп күренеп тора, асылынып тора, туфлилары турында сөйләп тә тормыйм, чистартылмаган, нителмәгән, хәшәрәт инде, хәшәрәт. Болар бит язучылар, болар шундый кешеләр бит. Шуннан соң иң ахырга, боларны иң ахырга калдырганнар, Ркаил белән Данилны чакырып чыгардылар. Боларны Татарстаннан дип кенә әйттеләр, әмма ләкин Ркаилның теге шагыйрь дип, аннары Язучылар союзы рәисе дип Данилны тоже әйтмәделәр, шундый ниләр булмады, чиннарын, дәрәҗәләрен ниләрен әйтмәделәр. Минем бу бик каты йөрәгемә тиде. Шуннан соң болар чыгып бастылар. Икесе дә костюмнан, икесе дә ап-ак күлмәктән, теге галстуклар белән түгел, менә шулай якалар болай иттереп ачылып, нителеп куелган, чын шагыйрьләр, чын язучылар, татар. Менә бу татар. Менә килеп чыкты һәм тегеләр күтләренә утырдылар, гафу итегез. Алар менә шулай чүгәләделәр, чөнки алар аларга сүз әйтәсе калмады уже. Шуннан алар шәпләп шигырь укыдылар, әйтәсе сүзләрен әйттеләр. Данил җырлады. Данил, әйе, Данил җырлады әле, әйе. Аның, үзегез беләсез тавышы нинди аның. Икесе дә шундый теге артистичный, менә шулай иттереп, күкрәк, менә шулай күкрәкне киереп, стрелка чалбарлары үтүкләнгән, костюмнары ялт нитеп тора, балкып тора. Шуннан соң, ай, минем, белсәгез, минем, мин йөзәм залда, мин букет белән, мин килдем инде боларга, боларны итергә кирәк, поддержать итәргә кирәк. Шуннан соң болар сөйләделәр, бетте. Хәзер болардан соң объявлять итәләр теге, вот, шундый-шундый ни инде безнең булды, бетә инде бу безнең, шушының белән йомгаклыйбыз, тегеләй болай. Алар төштеләр дә, без, әйдәм, әйдәм, киттек, чыгабыз моннан. Чыгып киттек залдан. Ул Чехов театры, бик матур зал. Чыгып киттек, безнең арттан бер төркем марҗалар иярделәр. Боларның артларыннан калмыйлар. Калмыйлар боларның. Чөнки тегендә кеше карарлык, марҗалар карарлык кеше юк ие. Тегеләр арасында. Ә болар, болар икесе дә әллә боларны шагыйрь генә дип белмәгәннәрдер, боларны артист дип тә белгәннәрдер. Чыгып киттеләр болар. Хәзер чыктык. Анда театр алдында шундый майдан бар. Шул майданда хәзер без сөйләшәбез. Мин теге тегеләрне эт итәм, боларның ниләрен объявлять итмәгәннәр өчен. Шушындый җегетләр килде Татарстаннан. Анда Гөлзада апа концерт куйды ул мәйданда. Шагыйрь. Шуннан соң мин Татарча җырлап. Шуннан соң мин тотындым җырларга, җырларга тотындым. Әй киң төрки даласын, ду-ду-ду-ду дип хәзер. Болар кушылдылар. Теге марҗалар фотога төшәргә, әйдә, фотога төшәргә, боларга уже култыклап, боларга уже ниттеләр. Әйе, мин җырлыйм. Шул җырны. җырлап калдырыйм әле. Шул рухны сизәсем килә. Һәм мин, мин үземнең горурлыгымны, шушы кадәр мин шундый анда әллә кем, мин, мин болар белән әллә кем. Мин, мин болай да Аллага шөкер. Ә болар белән мин әллә кем. Анда Ялтада Гөлзада бара белмәгән кеше юк. Чөнки болар татар, татар җегетләре, татар халкы. Татар халкының алар представителе, менә алар вәкиле. Алар күрсәттеләр, менә татар ничек яши, менә алар татарлар нинди, менә алар ничек матур. Менә монда абзыебыз утыра, Батулла абзый. Сезгә дә күчәм әле, бер генә сүз белән булса да. Ногай фестиваленә бардык, беренче Ногай фестиваленә, нигә, Кавказга, анда Терекле мәктәп дигән Ногай районы бар. Шунда беренче тапкыр Ногай фестивале үткәрделәр. Шунда Батулла абзыебыз барды һәм ни, Фәрит Солтанов, фәннәр докторы, фәлсәфә докторы. Шунда алар чыгып, ногайлар болай да матур, алар үзләре дә менә шундый представительный. Алар чыгып, шунда матур итеп чыгыш ясадылар. Күрсәттеләр үзләрен, киемнәре матур, башларында кәпәч дигәндәй, менә шулай. Шуңа күрә, менә, абзый, сезне күргәч исемә төште, ниттем, сөендем, тагын бер кат сөенәм. Бүген дә сез менә шулай матур итеп йөрисез. Менә татар шушындый булырга тиеш. Татар халкы матур бит ул. Матур бит ул. Алланың биргән нәрсә. Җегетләребез дә матур, кызларыбыз да матур. Әйе. Менә шушылай була. Әйе. Әй, әй, киң төрки даласы, Казан, Кырым арасы, Хаҗи Тархан каласы, Алтай, Себер барасы, Ногай илен табасы, Сез бит күңелем ярасы. Ай, иманны аклар өчен, халкымны яклар өчен, Ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен, Бер йодрыкка тиңнәлик, бер йодрыкка тиңнәлик. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Әй, әй, киң төрки даласы, изге ватан Ак Урдам, зур дөньяга баш булган, төркиләргә каш булган, кардәшләргә аш булган, дошманнарга таш булган. Ай, иманны аклар өчен, халкымны яклар өчен, Ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен, бер йодрыкка тиңнәлик, бер йодрыкка тиңнәлик. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Әй, әй, киң төрки даласы, мин бит татар баласы. Йөрәкләргә барып җиткән сүзне каян аласы, ничек тизрәк табасы да күңелләргә саласы. Әй, иманны аклар өчен, халкымны яклар өчен, Ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен, бер йодрыкка тиңнәлик, бер йодрыкка тиңнәлик. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Әй, Ркаил, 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 бергә җырладык, маржалар белән фотоларга төштең, мин шаһит, һәм бүген син депутат, иншалла, син милләткә хезмәт итәрсең. Том-томнарыңны чыгарырсың, әлбәттә, һәм беренче чиратта, икенче, беренче чиратта милләткә хезмәт итәрсең. Иншалла, иншалла. Уңышлар сиңа. Томлыклар чыгарлык язмаган микән? Монда тагын сораулар бар. Тагын бер тапкыр хәерле кич. Ркаил, менә бүген әлегә кадәр без нигездә синең шигъриятең турында сүз алып бардык. Минем үземә шигъриятең белән бергә прозаң да бик якын. Һәрхәлдә синең ил җыентыгың, ул татар дөньясы өчен, ә безнең өчен дә бер яңалык булган иде. Һәм шул вакытта син бик яхшы драматург та. Синең Саташкан сандугачың белән башланган драматургия өлкәсендәге эшчәнлегең дә алга таба Казан ятиме, башка Оренбургта куелган, Чаллыда куелган әсәрләре. Үлеп яратты. Әйе, үлеп яратты. Анысы инде Камал театрына бер ачыш булды, яңалык булды. Белмим әле, мин шулайрак ишеттем, аны алырга мәҗбүр иткәннәр икән, аерым күренешләренә бәйле дигән начар сүз дә ишеттем. Соравым шушы уңайдан. Син үзеңне һәм киң җәмәгатьчелектә, әдипләрдә шагыйрь буларак санасак та, миңа синең прозаң да, драматургияң дә бик якын. Һәм, минемчә, әлеге ике төр сине киң җәмәгатьчелеккә бәлки күбрәк тә танытадыр. Менә алга таба иҗатыңда шушы ике төр, проза һәм драматургиягә мөнәсәбәтең нинди булачак? Минем сине аларны ташламавыңны, дәвам итүеңне телим. Ул бит инде халәттән тора. Проза барыбер теге шигырьне аны менә атлап барганда да ул күңелгә иңергә мөмкин. Ә проза өчен күт кирәк бит. Аңа озак утырып язырга кирәк. Син соравың, әлбәттә, теге әдәбият белгече, тәнкыйтьче булганга шундый сорау бирдең инде син. Әле исемә төште, Разил Вәлиевнең 75 яшьлегенә багышлап конгресста чәй мәҗлесе үткәрделәр дә, һәркем инде Разил абый турында үзенең теләкләрен, фикерен, котлауларын җиткерә. Дания Заһидуллина котлады, котлады да, ә шулай да синең, сезнең шигырьләрегезгә караганда прозагыз әйбәтрәк дип куйды. Шуңа күрә ул кемгә нәрсә ошый бит. Ну, менә уйлап караганда, Разил Вәлиевнең кемгәдер җырлар ошый. Ул поэзия барыбер. Шуңа күрә монда инде зәвыкка һәм бәлки тик күңел менә кайсы жанр, кайсы кайчандыр шигырьгә тарта, кайчагында прозага. Драматургия килгәндә исә мин нине искә төшерәм инде. Сомерсет Моэмны, аның сүзе дә бар, ул драматургия ул ди. Драма әсәрләре инде. Иске газета, газета кебек бик тиз искерә ди. Аны бары тик саклый, ну, гомерен, әсәрнең гомерен тәэмин итә инде поэзия, поэзия ди. Чөнки менә чыннан да шулай бит, без Шекспирларны, Лопе де Вега, Кальдероннарны искә төшерсәк, шул ук Шиллерларны, анда бит поэзия ята драматургия әсәрендә. Ә болай драмат, ул ә шул ук Маем әйтә, ни ди? Драматургияне мин дөресен әйткәндә, рәхәтләнеп проза язырга матди яктан үземне тәэмин итер өчен яза башладым. Тәэмин итеп, тәэмин итүне аңлагач, инде теге аның пьесалары бик популяр була, бара, Америкада да, киноларга төшерәләр. Туктаттым һәм рәхәтләнеп проза яза башладым. Шуңа күрә бу, әлбәттә, Рәдис Сәйдигә ошамас бу сүз. Драматургия инде ул бик специфик жанр, ул бергә автордан гына тормый. Анда менә Платоновлар белә инде. Ул коллектив хезмәт. Пьеса, әлбәттә, синеке, ләкин спектакль итеп чыкканда ул инде теге кайбер кеше инде фәнни эш. Син галим булып чыгасың, без булып чыга бит инде. Ә сәхнәгә менә икән, ул инде синеке генә түгел. Ул анда режиссер, кайчагында бик күп очраклар бар, дип Марсель Сәлимҗанов миңа сөйләгән иде, драматург хәтта үзенең әсәрен дә танымаска мөмкин ди. Шуңа күрә ул инде артистлар, әле ул озак уйнала торгач, авторның тексты бөтенләй онытыла башлый, артистлар үзләреннән чыгарып сөйли башлыйлар. Ярар, юк, мин инде теге драматургларны бик хөрмәт итәм мин. Рәис Сәгъди, Хәбир Ибраһимов һәм кемнәр башкалар. Ләкин Газинур Моратның афоризмы да бар. Газинур Морат әйтә, Камал театрында әсәре куймаган драматург минем өчен драматург түгел ул, ди. Бу минем сүз түгел. Безнең бит Газинур Морат афоризм остасы булды. Ярар, болар бар шаяртып сөйләшәм инде мин, теге сез барысын да җитдигә кабул итмәгез. Ярыймы? Әйе. Менә Ркаил абый, мин теге күп беләм кебек инде синең турында, белмәгәннәрен аның, теге сорамаган сорауларны гомумән әйтергә кирәк түгелдер, димәк. Менә хәзер әле уйлап куйдым, Зариф Бәширләр турында сөйләгәннән соң, Син бит бик тарихны яратып өйрәнәсең, язасың инде анда Аттиладан башлап, хәзерге чорларга таба Илья Салкинны. безгә әдәбият аша ачтың, яңача тәкъдим иттең. Монда утыручылар синең бик озаклап, тәмләп Кол Шәрифне өйрәнүеңне беләләр. Ә менә ни сәбәпле синең туган яклар Татарстанга керми калды микән? Шул турыда кызыксынганың юкмы? Яисә менә мин беләм инде Памир абыйлар туганнарың сине өйрәнәләр. Менә монда берәр нинди ачыклык юкмы? Аңа җавап бармы берәр нинди? Бар, бар. Декретта бит ул Татарстанга кергән. Менә ул Ленин, Ленин кул куй, Ленин белән кем кул куя әле анда? Сталин. Сталин. Шул ике генә кешеме? Безнекеләр Юк, юк. Юк, юк. Шул декретта бар ул Шыгырдан районы дип. Ләкин ул Татарстанга кермичә кала. Минем менә аны бит инде халык теләге буенча диелгән ул, әлбәттә, теге документларда. Мин аны теге бабай бер хәзер бит инде яшь чагында аның белән кызыксынмаган, бабайлардан сорарга аны. Хәзер инде безнең ул карт дигәннәребез без теге без үзебез карт хәзер. Ләкин мин аның теге бераз очына чыктым кебек. Халыктан чыннан да Чувашиядә калу теләге була. Беренчедән, теге үзәкләргә якын. Икенчедән, безнең якта мәкаль бар, ул әлбәттә бездә мин мишәр дигән үзем Казанга килгәч кенә мишәр икәнен белдем, дөресен әйткәндә. Безне татар диләр үзләре. Нишләптер чувашлар да безне тутар ди. Тукай авылы бар, күрше, аларга Тукай мишәр диләр нишләптер. Аларның кыяфәтләре дә үзгәртелде һәм телдә дә бераз аерымлыклар бар. Ә ара безнең 200 чакрым. Ул инде бу үзгә тарих, аның теге кайдан килү ниеннән тора. Берсе Кадом ягыннан килгән, мәсәлән, берсе Төмән, Темников ягыннан килгәннәр. Шуңа күрә болар нәрсә дигәннәр? Без чувашлар белән калабыз, татар барда хәтер бар, чуваш барда кояш бар дигәннәр. Чөнки гел чуваштан эшләтеп, теге хәзер инде ул әлбәттә килики һәм тыела һәм ышандырмый да. Чувашлар, күрәсең, аларга файдалырак булган көн итер өчен. Монда бит үз татарыңны теге Израильдә мин бер нинең укыйм, күчеп киткән теге иммигрантның истәлекләрен. Бу Тель-Авивта тегендә кадер Хайфага җибәрергәме, яисә анда теге Палестинагамы? Бу карый, моны Палестина теге ни, үзләштерелгән территориягә җибәреп маташалар икән. Теге син нәрсә без бит бер-беребезгә теге урыс керәшен түгел дигән сыман. Сез еврейлар, яһүдләр, сез ни кая җибәрәсез мине? Теге әйтә, монда бөтенебез яһүдләр ди. Анда да кемдер барырга тиеш бит. Шуңа күрә теге чуваш белән яшәү күрәсең җайлырак булган. Әйе, әйе, әйе. Бу мәсьәләгә бер ачыклык кертим әле кечкенә. Ә, менә документларны өйрәнгән кеше республикалар төзелеше. Җәмәгать, бу мәсьәлә турында махсус язып бастырып булмас, ләкин миңа бу бик тә таныш тема. Беренчедән, Татар-Башкорт республикасына имза куелган була, ул төзелгән була. Шул вакытта Марыйга халкына ничектер инде бу Өлкәсе була әле аларның. Колчакларны куып җибәргәч, Казан тирәсеннән ак гвардиячеләр җиңелә башлагач, Сталин эшкә керешә. Мөрәҗәгать итә мариларга, мөрәҗәгать итә чуашларга. Әнә башкортлар аерылып чыга, үз республикаларын төзиләр, нигә сез дә аерылмыйсыз? Шул вакытта мин үз күзләрем белән күргәнем бар, чуаш һәм мари регионнарыннан без татарлар белән, Казан белән гомергә бергә яшәдек дип әйтәләр. Ул теге Татарстанны кечерәйтү сәясәте китә. Менә сез Татарстанның картасын әйләнеп чыгыгыз менә шулай һәр яктан. Һәр җирдә татар районнары. Һәркайда. Һәм шунда бер чуаш, бер марый, бер башкорт или бер башка удмурт авыллары бар. Боларны шушы авылдан хат яздыралар. Без Татарстан территориясенә керергә теләмибез дип, шушы авыл аркасында дистәләгән татар авыллары Татарстан территориясеннән аерылырга мәҗбүр була. Бердәнбер чыгыш була, инде тулаем Татарстан картасын төзеп бетергәч, җир эшләре буенча Вәлиди дигән кеше эшли ул вакытта. Бу Зәки дә, Җамал да түгел, ул үзе тумышы белән Юныс, Юныс Юныс Вәлиди. Ул тумышы белән әнә шул Нинди район? Әгерҗе районыннан, әйе. Ул менә махсус барып, Удмуртия территориясенә ярым утрау кебек кергән, үзе үзенең авылын кертү өчен шушы әйберне җырып чыга, картага үзгәреш кертә ала. Ә башкача бернинди дә кертү мөмкин булмый, шушы авыллардан килгән кешеләрнең лидерларын һәркайсын милли сепаратизмда гаепләп, юкка чыгаралар. Юкка чыгара. Менә бу чын тарих. Әлбәттә, мин теге мәкальне әйтеп, шаяртыбрак җавап бирдем. Сезнең сүзегез дөрес, 100% хаклык. Әлбәттә, халык тели дигән сүз инде ул вакытта ук, халык теләге белән дигән сүз ул вакытта ук гамәлгә керә, аны большевиклар гамәлгә кертә. Юкса халыктан беркем дә сорап тормаган, шул берничә кеше исеменнән оештырганнар да, анда 10 кеше исеменнән дә оештырган мөмкин, 20 кеше исеменнән дә. Бу безнең Шыгырдан районы, милли Шыгырдан милли татар районы 39 нчы елга кадәр яши ул. Аннан соң инде Комсомольский район, Батыр районы, Батыр районы һәм Шымыршы районнарына бүләләр эшкә. Менә хәзер бездә 40-45 мең тирәсе анда татарлар яши. Дөресен генә әйткәндә, сезнең, безнең каләмдәшләр арасында анда булучылар, менә мондагылар, монда катнашучылар да шактый. Алар, әлбәттә, әлегә, әлегә, Аллага шөкер, үзләренең милли бөтенлеген, милли горурлыгын саклап яшиләр. Әлбәттә, менә Фәрит Гыйбатдинов дигән безнең шәхес вафат булгач, гадәттәгечә бөтен татар дөньясындагы кебек берничә партия пәйда булды анда, теге менә татар милли-мәдәни мохтариятен җитәкләү мәсьәләсендә ул көрәш бара инде. Ну, ансыз ничек тә ул, димәк, безнең якта да чын татарлар яши дигән сүз. Дустым, кичәң бик матур бара, мин бик сөенәм. Теге өйдә утырган кебек шулай, Нимәт бәхәсләшкән кебек. Ләкин теге кичә бит инде бер шома гына барырга тиеш түгел. Мин шуңа күрә сиңа бер четерекле сорау. Бик шома бармый бит. Тырышырак. Шундый сорау бирмәкче булам. Менә синең кайбер әсәрләрне укыганда, сөйләгәнем дә бар инде, мәзәк итеп. Күзлек кенә кирәк түгел, сүзлек тә кирәк. Кайбер әсәрләрендә син бик каты түгел, прозада, шулай ук шигърияттә архаик сүзләрне, борынгы сүзләрне бик күп кулланасың, мул кулланасың. Ул синең күңел таләбеңме, әллә ул махсус шулай эшләнәме? Менә шундый сорау сиңа. Аны миңа әйтүчеләр бар инде, ләкин юк, тарихи, мәсәлән, Кол Шәриф, сез бит аны теге син ирония белән син әйттеңме әле, ә, Рүзәл икән, бик озак өйрәнә, ләззәтләнә дип. Ул драма драма әсәрен генә бер утыруда язырга була. Менә ун көн утырасыңмы син анда, бер ай утырасыңмы, ә романны ун елда язалар, аның бернинди ни юк, бигрәк тә тарихи роман. Ул мәхәббәт романы түгел. Шуңа күрә ул тарихи роман икән, анда әлбәттә нидер колорит өчен борынгы сүзләр кулланылырга тиеш дип уйлыйм. Ә инде менә шигырьдә Искә төшә теге, менә бу мин телгә дә алдым, үзбәк әдәбиятының классигы санала романист, аның Чинар дигән романын кем тәрҗемә итте әле? Лерон абый. Әсгать Мохтарның. Ә? Хәмидуллин. Хәмидуллин. Шуңа бит инде әйттермәкче булам. Тыйнак кеше буларак, әйе ди, мин мин дим. Шуңардан сорыйлар, ничек, нигә сез менә татар телендә шулкадәр матур сөйләшәсез, нигә үзбәк теленә күчтегез, үзбәкчә язасыз? Соң сез татар телен бит бөтенләй үзгәрттегез, дип әйтә. Рус алынмалары, калькалар, рус сүзләре. Ә мин язган үзбәк теле ул менә шул чын иске татар телендә дигән. Шуңа күрә мин үземне андый теге иске архаик сүзләр кулланам дип уйламыйм, миңа алар бик яхшы аңлашыла. Ә инде сүзлек кирәк, хәбир сүзлек алып өйрәнергә чын татар телен. Булды. Хәзер мин рыбагыйлар Соңгы вакытны яза башладым, Казан акларында чыкты да инде ул. Шуларны укып. Тагын бер сорау бар, тагын бер фикер бар. Шуннан соң Зиннур абый, регламентны тот, а то син сөйли башласаң, бик ни чыгыр, нигә әйләнә, нотыкка. Зиннур абыйга рәхмәт әйтмәкче булам, менә Казан акларының беренче санында ул менә кем әле фәнни пьесаны фәнни хезмәт дип Сәгыйдә син әйттеңме? Менә мәкаләне чын фәнни хезмәт итеп яза белә торган шагыйрь безнең. Зиннур Мансур. Менә гади, гади генә итеп әйткәндә, әдәбият сәнгатьнең беренчел максаты милләткә, халыкка, җәмгыятькә кирәкле яхшы әсәр язу. Әлбәттә, яхшы әсәр язу өчен бик күп, бик күп сыйфатлар кирәк. Талант кына да җитми. Һәм шагыйрь өчен, әдип өчен иң кирәкле нигъмәт ул холык-фигыль, натура, интеллект. Менә шушы байлык булганда гына син башкалардан аерылып торасың. Менә шушы байлыкка ия булганда гына синең әсәрләрең башка меңәрләгән, миллионлаган әсәрләрдән аерылып тора. Менә бу җәһәттән, Аллага шөкер, Ркаил Зәйдуллада холык, фигыль ярылып ята. Аның холык-фигылен бик күп кешеләргә хәтта бүлеп бирерлек. Бүлеп бирерлек. Ул үзенең холкын балачактан ук әзерләгән. Менә аның шигырьләрендә, истәлекләрендә әйтелгәнчә, әле сабый вакытта урманга бара, таяк белән кырмыска оясын болгата һәм бераз үсә төшкәч, үзенең Акбаен мунчага алып керә, аны әйбәтләп чаба. Авылдашлары сорый, нишләп аны этне мунчага алып керәсең һәм аны нишләп аны чабасың? Менә чапкач ул усал эткә әйләнә, дип җавап бирә. Һәм шушы ук этнең койрык очын кисеп ала. Авылдашлары сорый, сорый, ни өчен аның койрыгын кисәсең? Ул тагын да усаллана төшә, дип җавап бирә. Ул менә шушындый холкын балачактан бирле әзерли. Менә Иван Грозный 15 яшьтә Казанга илбасарлык походларын башлап җибәргән. 15 яшьтә Иван Грозный. Ә Ркаил Зайдулла Казанны алырга 14 яшьтә үк әзерләнә. Бу нинди параллельләр? Әйе. 14 яшьтә үк Казанны алырга килә 14 яшьтә. Һәм ул менә Аллага шөкер Казанны тулысынча яулап алды. Әйе, тулысынча яулап алды. Һәм ул менә шушы холык фигыле белән, холык фигыле белән бүтән безнең каләмдәшләребездән аерылып тора. Менә. Аллага шөкер. Менә Ркаил, сиңа сорау. Әлбәттә, син киләчәктә дә менә шушы холкыңны, менә шушы натураңны хәтта депутат буларак та саклап калырга тиешсең. Менә сезнең хәтерегездәдер, Россия Федерациясе Конституциясенә төзәтмәләр керттеләр. Бик озаклап төрле өлкәләрдә, республикаларда һәм баксаң, безнең Татарстан Дәүләт Советында бердәнбер депутат бу төзәтмәләргә каршы тавыш бирде. Менә аның холкы менә шушы җәмәгать эшчәнлегендә дә чагылыш таба. Аның безнең татарда әйтәләр бит әле теге талканы кору дип. Чыннан да ул үзенең талканының коры икәнлеген хәтта Дәүләт Советы мөнбәреннән дә күрсәтә. Киләчәктә дә менә бу сыйфатларың синең югалмасын. Һәм шушы уңайдан кечкенә генә сорау инде. Менә балачактан бирле килгән шушы холык-фигылеңне, шушы натураңны гомер буена саклап бару ничек ул, авырмы? Әллә инде син аңа ияләшкәнме? Юк, анда бар. Холыкны тәрбияләп булмый инде, ул теге алтыдагы алтмышта диләр бит. Ничек булган, шулай бар. Ну, мин ул кадәр үземне талканым кыры дип әйтмәс идем. Менә Язучылар берлегендә эшләүчеләр әйтә ала. Мин бик либерал. Мин боерык бирергә яратмыйм. Киңәшләшеп эшлим. Шуңа күрә, шуңа күрә Марат Закирлар әз генә узынып та китә инде, нишлисең. Ләкин үземне уйлыйм да, мин әйтәм, мин дә бит күпме кешене интектергән кеше, ул бумеранг булып үзеңә кайта икән киресе генә. Шуңа күрә инде ни, гафу итәргә, түзәргә туры килә, гафу итәргә туры килә. Әлбәттә, теге Иван Грозный белән чагыштыру монда бик туры килеп бетми. Чөнки мин Казанга, Казанны теге бар бит әле безнең Гариф Ахуновның хәләл җефете ни Гөлшәһидә ханым минем кала алуым дип аталган повесть язган иде, Казанга килеп урнашып калу турында инде. Казан чыннан да ул теге Мәскәү күз яшьләренә ошамый дигән сыман бик теге авылдан килгән балага әле мин кашык, әле мин чәнечке юк та юк инде. Әлбәттә, теге о, син килдеңмени, менә талант, фәлән тегән дип каршы алмый әлбәттә. Ләкин менә мин үземне менә ул турыда уйланганым бар. Мине менә безнең бигрәк тә өлкән каләмдәшләр, дөресен генә әйткәндә, бик хәерхаһ булып, бик яратып кабул иттеләр. Мин үзем дә кеше белән аралашуда ничектер миңа тумыштан бирелгән ул сөйкемле сәгем бар дип саныйм. Менә бик өлкән Хәсән Туфанның белән Сибгат Хәкимнәрдән алып, ул Аяз Гыйләҗевлар, Гариф абый Ахуновлар, Мөхәммәт абый Мәһдиләр, саный китсәң бик күп инде. Алар Туфан абый Миңнуллин менә иң төп остазларым дип әйтимме, өлкән каләмдәшемне аны искә алмыйча ярамый, чөнки ул рәис булган вакытта мин инде кунып йөрим, анда-монда тулай торак та юк иде ул вакытта. Язучылар союзының менә монда ни бар иде, Пристрой аны Мөхәммәт Мирза рәис вакытында сүтеп ташладылар ул утарны. Шуның бер кечкенә генә бүлмәсен биргән иде Мөсәгит абый Хәйбуллин, ул урынбасары инде минем Туфан абыйның. Шуннан инде мин кердем, СССР Язучылар союзы члены булган вакытлар бу. Ә аларга инде күпмедер фатир бирәләр, ул менә язылмаган закон иде. Мин ну ләкин мин өйләнмәгән, бер үзем ялгыз, инде миңа бер кечкенә генә бер бүлмәле фатир да ярый дип, түбә бит инде Газиз Морат әйтмешли. Кергән идем Туфан абыйга, мин әйтәм, менә Туфан абый, мин кунып йөрим монда, ни, иске подшивкалар өстендә йоклыйм. Фатир сорамакчы булам инде. Ни эшләп алай? Ни эшләп иске подшивкалар өстендә йоклыйсың? Менә бит яңалар алып чыкты. Әлбәттә, ул мине яратып әйткән инде, юмор белән. Ләкин үзе әйтә миңа соңрак инде. Менә дим инде, ул бит соңгы 5 ел диде ул вакытта. Соңгы 2 елын ул эшкә килмәде. Де юре санала рәис, ләкин надо Мөсәгит Хәйбуллин. Ул Туфан абзыйдан кул куйдырып алган булган инде, миңа бер бүлмәле квартир. Анысын да хәтерлим, Миркасыйм Госманов хатынының апасының фатиры иде ул инде. Гарифҗан урамында, беренче катта бер бүлмәле. Гарифҗан. Гарифҗан урамы, әйе. Ну, бәлки Башкортстанда таныш булган. Шуннан Туфан абый әйтә, менә ди, кызганыч, мин үзем рәис вакытында сиңа фатир биреп өлгерә алмадым, ди. Мин әйтәм, нишләп син рәис вакытында алдың да инде мин бер бүлмәле фатир, рәхмәт сиңа. Ул тик кул куйган булган, оныткан күрәсең. Ләкин ул теге ул юк, ул мәсьәләдә мин инде миңа ул вакытта фатир алганда 26 яшь, 27 ме? 27. Ул заман өчен ул бик зур казаныш иде. Һәм гомумән аның теге хәзер искә төшереп, тулай тораклардан тулай торакка күчеп яшәүләр, аның үзенең матурлыгы бит. Яшьлектә теге гашыйгың белән, мәхәббәтең белән, яраткан кызың белән шалашта да җомах дип әйтәләр. Яшь кешегә тулай торакларда да, дөресен генә әйткәндә, яши белгән кешегә анда да рәхәт. Хәзер инде мин бик зур рәхмәт әйтәм. Түзеп утырганыгыз өчен икеләтә рәхмәт. Хәзер нишлим мин? Мин рыбагыйлар язам соңгы вакытны, Казан утларында бәлки күргәнсездер дә. Укыйммы бераз, әллә төгәлибезме? Нигә бу мәхәббәт хисе һаман җуелмый икән? Әллә ул гел, әллә инде чәнечкеле бер тикән? Кунган да шуңа ялгышып күңелемнең былбылы тыпырчына, ахыры мәңге аерылмаска береккән. Моның белән тәмам табыла. Сиреннәр шәмәхә төтенгә төренде. Ачылды җилкапка, бер кызый күренде. Кемгә кул болгады, кер инде, дигәндәй, сиреньнәр сеңдергән татлы бер сер иде. Үзәкләрне өзеп искә төште, көзге сагыш җелегемә күчте, сызылды таң, исте бер җил шыпырт, юатмады. Кичке иде, иске. Ыгы-зыгы, вак мәшәкать бу тормышта, исе китми генә яңгыр ява тышта. Караңгыга качып, караңгыга качып чыккан яшь кәләштәй, тавыш-тынсыз югалыр ул борылышта. Үтте бер кыз, атлаулары һай эре, әйтте бер карт, чукыныплар киткере, нинди чибәр. Юраганы юш килде, чукынды дип кемдер хәбәр җиткерде. Күңеленә дусның тидем бугай мин. Шулай була таба алмасаң сүз җаен. Яра салдым саксыз әйтеп, һәм менә үз җанымда тоям аны көн саен. Рифат, син аласың син. Китә ис күреп тарихи тарлыкны. Коллыкта без мәңгегә дип тардыкмы? Бөтен бер ил үз телендә укырга Мәскәү ханнан көтеп ята ярлыкны. Безнең истә мал-мөлкәткә хирыс нәфес кылы. Мескенлеген яшергәндә күренә ул олы, Колга буйсынган халыкны биетәләр болгап. Без мимечне җиңгән идек, диде теге юлы. Көзге яңгыр бер көчәя, бер басыла. Җылы эзләп йөри сыман ул асылда. Тик тәрәзләр томаланган, ишек ябык. Ачылмас та кебек алар бу гасырда. Ну, моның белән тәмамлап булмый инде. Халкыма ярдәм булсын дип, мин сүз әйттем мөнбәрдән. Исе дә китмәде, башын кузгатмады мендәрдән. Колагын салган берәүләр нәгърә ордылар миңа. Тәңремә сыгындым әрнеп, үзем сорадым ярдәм. Күзсенгән бала кебек мин утырам көн үтсенгә. Бердәнбер уенчыгым бар, аны да кемдер күпсенә. Уеным фани сый гына, ә тыенкы кибарлек гомерем чүленә тамган күз яше булып сеңә. Кабатлыйбыз ахры тагын бабайларның хатасын, кем соң белсен ул үләтнең таҗлар киеп кайтасын. Ахырзаман атнасы да ерак калмаган бугай, анда вирус, монда рус, ерис, керер тишек тапмассың. Африкадан юк нигәдер хәтер хәбәр. Көнбатышта гына диләр хәтәр хәлләр. Анда тагын 15 мең кеше үлгән. Кайта-кайта һаман шуны күрсәтәләр. Гыйнвар ае Елый дөнья, бу былтыр язган. Елый дөнья, яңгыр ява, җилле, аңламассың яңа елда әллә соң яз килде, әллә инде көз кайттымы безне эзләп кире. Бергә елыйк. Барысы да тик аңа билгеле. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Килгән, ә? Бер эпизод сөйлим әле. Ә, син сөйләдең Биш пыша, биш пыша алып килә кайтасы килде. Менә биредә шаһитләр утыра. Ркаилнең туенда булган Ринат Мөхәммәди, мин, киттек. Ләбиб Леронны да әйтмичә калдырмасак, Ләбиб Лерон, Ләбиб Лерон. Киттек, шагыйрьнең туган җирен күрергә кирәк бит инде, име? Алай. Бер инеш ага, бер ягы чуваш, бер ягы татар. Аннан Ркаилгә әйтәм, менә озакламый, озакламый татарларны чувашлар басачак. Мин әйтәм, кит әле, без гомер буе чувашны тукмадык, ди. Шуннан бер заман әни, карагыз, малай, син хаклы булган, чуваш безне тукмый башлады бит. Дөресме шул? Дөрес. Юк, бездә түгел инде. Әйе, Хәзер туйда утырабыз, Ренат түрдә, Ләбиб түрдә, мин түрдә. Сүз әйтәбез бит инде. Чуашча сөйләшәләр моның туганнары. Кәсе пүрше шалтыр Путин дә бөтен нәрсә име, бөтен нәрсәне Болар аңламасын өчен. Әйе, без аңламасын өчен чуашча сөйләшәләр. Шуна теге бәлеш ничек пешкән монда, пельменнәрне ничек чыгарасы, нәрсә инде бер-берсе белән ызгышып та алалар шунда. Шуннан соң мин речь әйтергә тиеш идем инде. Виш юхмах пәртаван шүрәйт базары бәринчә дигән идем. Чыктылар да чаптылар. Өч төр ахмак бер туган җөри базар барынча буенча дигән Ивановның шигыре бу, классика бу. Арспидан. Өч төр ахмак бер туган җөри базар буенча чиертеп име. Минем аннан тынычландылар. Мин чуашча белмим инде, әлбәттә. Менә шушы бер шигырьне генә беләм. Шул мине чуаш теле белгече буларак танытты аларга. Рәхмәт. Анда Мөхәммәт абый Мәһдиев теге Балтачта әдәбият көннәре шул халыкка сөйли. Ркаил әле менә яңарак кына туй үткәрде. Ярты язучылар союзын җыеп кайтты. Шуннан бирле ул ярты язучылар союзы әле очрашуларга йөрми тора ди. Бик зур рәхмәт сезгә. Сөйләшер сүз бетмәс, әлбәттә. Чыннан да Гөлзада апа әйтте, теге менә өйдә утырган кебек сөйләшәбез дип. Бу чыннан да шундый хис, әйме менә бергә дуслар җыелган җирдә дип күрсәтте була икән бу нине. Бу очрашуларны, ләкин инде гомер чалымнары кереп китте. Шулай итмәгән әле исем. Бик зур рәхмәт. Тагын яңа кичәләр, яңа кешеләр белән, яңа иҗатлар белән очрашырга, танышырга, бәя бирергә, сөенергә язсын. Рәхмәт сезгә. Бу кичәләр ниндидер бер аерым ни буламы, тезмә буенча барамы? Кайчан булачак? Ну, тезмә, бу Илсөярнең инициативасы, бездә бит әйтәләр, инициатива ул ни? Ләкин ул теге беренче кичәне инде сыналган кешедән башлады. Теге каушап калмасын сәхнәдә ди. Әйе, бу безнең беренче коймак һәм минем уемча ул бер дә төерле булмады. Монда РКЛга сораулар бирәсе кешеләр күп калды. Бу әле безнең соңгы очрашулар булмас. Бу кичәләр безнең айга бер тапкыр булыр, ләкин көнен аның алай билгеләп булмый. Җомга көнне башка мәсьәләләр дә килеп чыгарга мөмкин, башка очрашулар да булырга мөмкин. Шуңа күрә без аны алай итеп Бу без тәгаенләмибез. социаль челтәрләргә биреп барабыз. Әмма ләкин без аны айга бер үткәрербез дип уйлыйм. Бу менә бүген бик матур кичә булды һәм безнең бик күп язучыларыбыз монда. Бу залларда әлбәттә без инде әдәбият сөюче башка аудитория кешеләрен дә күрәсебез килер иде. Сез таныш белешләрегезгә бу безнең әйткәнебезчә инде проектыбыз турында җиткерсәгез иде. Алга таба да, әйе, монда безнең ничектер менә кешеләрне чакырып, мәҗбүриләп китерү теләгебез юк. Әдәбият белән чын-чынлап кызыксынган һәм үзенең күңеленә ниндидер бер илһам алып китәргә теләгән кешеләрне без монда көтеп калабыз. Сезнең арада андый танышларыгыз күптер дип беләм, һәм аларга бу кичәләр турында Моны тагын бер әйтергә кирәк, Татар информ онлайн турыдан-туры эфир белән күрсәтте. Шуңа күрә бу зал гына түгел, безнең караучылар инде ничәдер дистә, дистә, дистә тапкыр артыр дип уйлыйм. Әле туган көне белән котлыйк әле. Әле җитмәгән бит әле. Егермесендә аның туган көне. Бу кичәдә мин шуңа күрә Алдан котлап куймыйлар бит инде. махсус әйтмәдем туган көн турында, чөнки бу юбилейларга багышланган кичә түгел, ул башка төс алачак, әгәр без аны юбилейларга багышланган итеп кертсәк. Бу безнең чын-чынлап әдәби очрашулар. Ул менә шулай туры килде. Беренче героебызның туган көне генә түгел, юбилее якынлаша. Үзе мин аны хәзер котларга да куркам инде. Мин Әле Газинур, ярап килә бит алдан мин котларга. Газинур Мораттан бик киндәшеп йөрдем. Ул 60 яшьлеген менә Тукай клубында үткәрде. Тукайдан да бик бездән кем бар ди, бүтән заллардан баш тартты. Шуңа күрә монда менә очрашу үткәрү ул инде үзе минемчә безнең нинди Газинур белән нинди позиция торганын күрсәтә. Бу юбилейларның башы, ләкин ул алай дип әйтте, ләкин әле безнең аның юбилей кичәләре алда булачак. Әйе, чөнки Роберт Миңнуллин башын күтәрмәсен һәм Разил Вәлиевнең ел буена дәвам итә. Бөтен дәүләт советы шуның белән шөгыльләнделәр ел буе. Яңа телефонны алдым.